Сәлем дуслар, безнең подкастның 3нче чыгарылышы. Тәмам иде, 4нчесе башлана. Әйе, студияда бүген безнең минем белән бергә Радиф Кашапов һәм Илдар Аюпов. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан. Сәлем. Радифны беләсез, Илдар ул күп авторлар проекты Теориус дизайн студиясы җитәкчесе. Әйе. Һәм Радиф безнең узган чыгарылышта онытып калдырган идекме, булмадымы хейтерлар? Азрак булды нигәдер, без хәттәнчектер гәрләндек, әйме, ничек инде ул? Әйе, юк. Менә бу юлы ничектер шундый зур итеп язган бар телеграм-канал, хороший контент на татарском языке. Можно пересчитать по пальцам. Поэтому, когда я увидел выпуск нового подкаста от Табриса Яруллина и Радиф Кашапова, подумал, что из этого что-то может получиться. Башы әйбәт. Кем язды моны? Кемдер, анда бит инде исеме юк аны. Фиганда юк кеше. Но бу егетнең исеме Рөстәм. Мин аны беләм. Яза инде башта нәрсә булган, тегесе монсы һәм после прочтения Кашапов зачем-то заявил на татарском. Я ничего не понял, почему он пишет на русском. Что ты серьезно, Радиф, монда сүгенү сүзләре и так далее. Һәм әйтелгән, монда Радиф шундый националист имештер. Мин аңлатып китәм, Радиф, син сөйләп торма, беләм, сиңа пофиг бу әйберләргә. Мин аңлатып китәм, Радиф, ул мине шәхсән удмуртларның заманча мәдәниятеннән алып, бөтен Казанның сообществолары берләшмәсе белән таныштырган кеше, ул шундый чын мәгънәсендә мультикульти кешесе, шундый космополит һәм бу мәзәкне ул әйтте. Шулай итеп Facebook'та язасың берәр татар темасына русча. Илдар булганы бар бит инде шундый. Татарча яз дип анда сразу 5 кеше язасың. Шулай бит. Русча язасың, это татарча яз. Татарча язасың, это русча яз. Кеше по-русски гет ничего не. Әйе. Һәм Радиф шуның белән отсылкага язган иде, име. Менә шулай гади итеп аңлашыла, кеше аңламый контекстны, белми татар темасын, име бездә кайнашмый. Һәм шулай итеп шундый җиңел генә нәтиҗәләр ясый. Просто мәхәббәт җитми просто. Әйе. Аңа мәхәббәт җитми һәм минемчә бу беләсезме, миңа нәрсәсе белән ошамый шундый клишелар һәм шундый стереотипик фикер йөртү. Чөнки бар бит бер притча, анда урман яна дип малай йөгерә дә, авылдашларына әйтә инде. Тегеләр йөгереп чыга, хоп, юк икән пожар. Икенче тапкыр или ул бүреләр дип кычкырама инде, хәтерләйм. Әйе. Булсын, Бүреләр төркеме килде. Юк, булсын, пожар булсын, бу концертта кай килделәр? Татарча бүреләр була алмый инде, бүреләр ул бит. Бездә тискәре әйбер түгел. Пожар булсын, чөнки бу актуаль. Һәм икенче тапкыр кычкыра киләләр, тагын юк, өченчесендә чынлап та янгын чыга, кеше инде килми, ышанмый. Хәзер дә менә әйтәләр, булар националист, бу тегенди, бу мондый дип кешеләргә ярлык ябыштыра. Чын менә шундый пляж башлар килгәч, бу егетләр әйтәрләр, име, ләкин инде бер кеше дә ышанмас, әйтәләр, безгә бит әйттеләр, менә бу мимишны егетләр анда подкаст яздыручы националист. Булар түгел, булар что-то ошамаган һәм башка. Иң кызганыч әйбер националист сүзендә тегендер тискәре мәгънә булуы хәзер, әйме? Минем мәсәлән, мине гел әти өйрәтте. Националист начар әйбер түгел бит инде. Син үз динеңне яратасың, үз халкыңны, үз нацияңны, милләтеңне. Ләкин син бит инде башка халык начар дип йөрмисең. Ләкин ул нидер деген тискәре мөнәсәбәт тудырдылар да, әйме? Шул терминда. Хәзер националист дигәч сразу, националист. Или оппозиционер хәзер шулай, әйме? Оппозиционер. Шеше бик кыска кырылган. Илдардан рәхмәт. Юк, Илдар хаклы, чынлап та шулай. Һәм пожар турында сөйләшә. Темаларга Сөйли башлагач, шундый яңалык дип Сибир урманнары яна. Аның хәзер мәйданы Бельгия, бәлки без менә Бельгиядән зуррак инде ятар. Бельгия һәм Люксембург. Плюс. Әйе. Шуның хәтле яна һәм алар әйтәләр, ни өчен сез аны нитмисез? Янгынны бетермисез? Алар шундый аргументлар. Менә Калифорния мәсәлән, ел сайын яна урманнары, име. Моны туктатып булмый, аңа күп акча китә. Шуңа күрә алар аны бернишләтми һәм якын тирәдәге шәһәрләр төтөнгә бата. Мин бүген бер фикерне укыган идем, минем бер достым бар, ул яңгын сөндерүче. Белем алган кеше инде. Ул музыкант, ләкин ул яңгын сөндерүче беләсезме, гомумән дөрес әйткәндә,
мындай янгынны гади генә сүндереп булмый. То есть күп акча тудырсан да, чөнки аны көз сүндерер, яңгырда сүндерер. Ләкин аның сәбәбе нинди гомәйтер? Бәлки алар утын кискәннәр дә күбәйтеп һәм эзләрен кайдыр батыры өчен дә, качырыр өчен янгын чырдылар. Һәм без аннары күрербез бу янгыннан соң каян юллар уза. Чөнки буларны кайдан алып килергә кирәк бит. Просто булай гына, әгәр дә ул махсус рәвештә килеп чыкса, без күрербез, нигә аны туктатмыйлар. Бәлки туктатырлар да инде шундый зуклар теге, гауга чыккач инде гауга студиясында шуны әйтергә кирәк. Әмма бәлки шундый фикер бар, менә бу махсус рәвештә эшләтелгән әйбер, яме. Булай гына сүндермиләр аны. Көтәләр әлегә янып бетсен дип инде. Менә акча җитми диләр, яме. Бу бит сәер. Шуннан да шул кадәр никадәр ресурслар кирәк менә мондый зур янгынны сөндерү өчен. Монда беләсезме, Мәскәүдә мәсәлән, шәһәр көненә багышлап теге болытларны куу өчен күп акча кирәк. Юк, монда бит беләм. Мин дә укыдым статьяны. Ну, бит монда бит акча түгел, монда конкретный ресурслар кирәк. Син бит кешене җибәрә алмыйсың анда. Анда подготовленный пожарныйлар кирәк, МЧСниклар кирәк, анда ниндер армия кирәктер, әйме? Ну, һәм әлбәттә техника кирәк. Һәм ул бит инде анда шул янгын янына һәр учак янына юл килми. Ул бит инде кайдыр тайга уртасында. Анда очып барга кирәк. Ну, минемчә, ниндер барысы да теге бит теге җиңел генә түгел. Монда бу акчага тәйяр мин күрәмен. Менә һәр елны мәсәлән, белмим, юллар начар. Һәр елны бездә су батыра, яме теге ливневлар эшлим. Без һәрне берәбер Берүгә кабатлана, урманнар яна инде, бар теге торфяниклар янган инде. Мәскәүдә без. Һәр укшай әйтә, без белмисек эшләргә. Һәр елны баклана, шундый юлабыз безнең, изге юлар бар безнең. Безнең башка бар Яңа ел, 8 март, урманнар яна безнең. Аннары вот шул сулар бата инде, хәзер яңгыр ява безнең урамда, әйме. Ничек анда кеше йөри икән дип. Бу проблема беркемдә шишми. Без аңлыйбыз, әгәр дә урманнар һәр яна икән Калифорниядә, бәлки аларның да шишу сулары бардыр дип. Алар била ятмыйлар, янсыннар дип инде. Бик күп акча кирәк, алар тагында күбрәк кирәктер инде, әйме. Һәм димәк, мен шул проблема куркыта, алар һәр вакыт кабатлана, ләкин беркем дә алдан шишергә әзер түгел нигәдер. Һәр вакыт теге. Ничек инде ул декабрь айында кыш башында кар яуды инде. Чикрип чыккан инде. Без бердә көтмәдек дип инде. Һәм без юлны чистартмадык юлларны. Ну, беләсеңме, менә мин бәлки фәлсәфи якка алып китәмдер, ләкин һәм гомумән Россияны алсаң, анда Красноярскига без теге самолетта утырганда әйтәләр, хәзер төшәбез Красноярска. Безнең мәсәлән Казанга чыкканда, анда аңлыйсың. Хәзер төшәсең, һәм анда күренә авыл, Красноярскига төшәсең ярты сәгать, һәм анда урман, тайга. Һәм без урман әле һичшиксез, һәм ничектер бу безнең баш миенә кертелеп калдырылмаган берничек тә. Безнең яныбызда яшәгән марыйлар өчен бу гомумән изге урын, аларның үз изге урыннары бар, менә безнең янда бар аларның аланнары, изге аланнары. Һәм бу ничектер отрефлексированный әйбер түгел безнең өчен. Без ничектер урманның кадерен белмибез. Бөтен дөнья азап чигә, менә урмансыз, яшеллексез, һәм минемчә безгә дә моның кадерен белеп, ничектер үзебезгә теге урман ул байлык дигән әйберне аңларга кирәк. Кемдә әйтте, хәзер без бу елны теге бар ит перерабатываем отход дип. Без хәзер бурычка ала башладык. Все, без хәзер теге яңартып безнең табигать яңармый хәзер. Без аның резервларын хәзер башладык. Элек без эшләйдек, һәм бер бурычка алайдык, кайтарайдык, кайтарлык әбер калмады. Все, без хәзер ашый башладык табигатьне, һәм табигать кими башлады инде, булай. Вот һәм бәлки менә бу шундый билге инде урманнар яна башлагач. Бездә шундый проблема инде, Россия зур булгач инде безгә кайдыр нәрсә янанда. Ну, гомумән безнең өчен Себер безнең өчен ул безнең якларыбыз гомумән. Безнең яклар инде, ну, ерак кебек инде. Бик ерак, әйбәт. Без кызыксынмыйбыз андагы хәлләргә. Бер 2 көнлек мәсәлән шул болытлар минемчә шул крас төтендер инде ул. Бездә тоже күренде, смог. Теге карыйсың кич белән. Кояш кып-кызыл. Бу Себердән килдем соң бу дип уйлап куйдым. Икенче яңалык. 3 и 4 августа участники военно-исторического движения Татарстана и других регионов России реконструируют сражения двух отечественных войн 12 и 41 годов в рамках исторического фестиваля, сообщает пресс-служба
музейі. Бу безнең милли музей. Милли музей. Шуның ишек алдында, димәк, безнең реконструкция була, име? Сугыш Ике сугыш декабрь, 1812 елның сугышы һәм бөтен дөнья ватан сугышы. Һәм без нигә бу теманы сайладык? Гомумән, бездә Казанда ул сугышлар булмады, име? То есть Казанда сугышмаганнар инде. Немецлар Казанны алмадылар инде. Французлар да алмады. Әйтәсе дә юк, име? Ләкин бездә нәрсә булган иде? 1552 елдагы сугыш. Беренче әйбер. Һәм икенче әйбер, мәсәлән, гражданлык сугышы, әйме? Һәм мәсәлән, мин бер 2 атналык барган идем, менә Югары Осланга, анда нир һәйкәлләр тора, кем чехлар куйды бит аны, теге халак булган, монда сугышында кулган чехларга гражданлык сугышына башлап. Мин ул нигә, мәсәлән, бу урамнарда, мәсәлән, Крас Шулнац музейының мәйданында, каршында бу сугышлар узган, ләкин аларны нигә дә эшләмиләр. Әйме? Реконструкция. Менә без күптән уйлаган идек, алар киләсе яңалыкка беркелеп барыр, берегепме? Мәсәлән, мәсәлән, 1552 елның Казанны алуын реконструкция ясасан. Әйме? Ул вакыйга дип, ул тарихи вакыйга. Әйбәт рефлексия булыр иде. Кеше ничектер аны башкача кабул итә, символ буларак. Яки ул беренчедән менә булган әйбер, әйдәгез без менә карыйк аны, була шулай булган ул. Всё, әйдәгез була моның белән яшик инде ниһаять, үзде үзгәртеп булмый аны. Вакыт машинасы белән кире кайтып, белмим, анда агылап булмый. Иван 4-нче агылап булмый инде, всё, без инде 500 ел вот менә мондый хәлдә яшибез. Әйдәгез инде тигендә. Чөнки минемчә, менә хәтер көне ул бик теге начар искә алу көне. Мин алмыйм. Кеше аңа килмәй, әйме. Ал, мәсәлән, уларны теге без җиңелдек дип, без җиңелдек, дуслар, всё җиңелдек. Шул вакыттан бөтен эшләр, эшләр начар бара. Әйтә, без бит көрәштек. Без молодцы. Без юлбарыслар кебек Казанны сакладык. Мондай проблема җиңелүләр бәйрәм ителми. Синдә җиңелүне бәйрәм итәргә. Җиңелүне түгел. Нигә бәйрәм итә? Бөек сугышны, мәсәлән. Юк, реконструкция ул бәйрәм итә түгел. Димәк, монда ике сугыш күрсәтәләр, реконструкция итеп. Ул сугышның икесендә дә? Без җиңдек. Без дип инде, без җиңдек, Теге сугышта без җиңелдек. Булса. Без җиңелдек. Анда берне бәйрәм итмиләр, чөнки, моның сәбәпләре күп. Ләкин иң беренче сәбәбе, ничектер инде җиңелүне бәйрәм итү, барыбер бәйрәм итү инде. Син реконструкцияң барыбер ул бәйрәм итүнең бер ниндер ысулы, Шуңа күрә аны бәйрәм итү минемчә дөрес түгел. Һәм мине беләсезме? Миңа каршы. Икенчедән инде бу нинди әйбер тудырачак. Нәрсә тудырачак? Каршылык? Юк, кара, мәсәлән, хәтер көнендә бит ике кеше, мәсәлән, хәтер көнендә Тинчурин паркында кеше җыела, анда демонстрация уза. Һәм шул ук вакытта теге памятник янында дуга кылганда бит, анда бит тоже кеше үлде. Ичектер ул һәрбер ике халыкның фаҗигасы гомумәндә кеше үлде, монда да кеше үлде. Безнең илдә кеше үлү проблема түгел, сугышта, әйме? Новых нарожают диләр бит. Шуңа күрә минемчә, менә күпчелек кеше моның турында уйланмый. Ул сугыш турында. Татарлар да, руслар да тем более, татарлар уйланмый. Һәм бөтенсен уйлатсаң, бу яңадан менә бу толерантлыкны, булган толерантлыкны мин монда ясыйм, куштырнаклар ясыйм. Ул җимерәчәк. Һәм мин, мәсәлән, минем рус дусларым аны турында сөйләшә башлагач, мин нәрсә әйтергә тиеш? Алар турында алар белән ничек аралашырга тиеш? Һәм киресенчә, алар татарлар белән ничек аралашырга тиеш? Бу нинди проблемалар тудырачак? Бу бит бик шундый ничек бер. Ничек дип. Киресе яңалык иде. Хәзер киләсе яңалыкка күчкәнче, менә бу яңалыкта мине нәрсә кызыксындырды. Алар каядыр музейның ишек алдында ясыйлар реконструкция. Һәм бу ничектер турыдан-туры безнең шәһәргә бәйле түгел. Менә мин шушы ук даталарга бәйле икенче дөнья сугышын хәтерлим, кайсыдыр илдә, Европада уздыралар, прямо беләсезме, теге кайсыдыр йортны алалар. Прямо кайсы тәрәзәдән атканнар, шул тәрәзәдән аталар. Бельгиядәме ул? Син дә күргәнсең? Ул сәтен укыдым мин. Һәм анда ёжлар, баррикадалар куялар, һәм халык карап тора. Юк, анда бит әле алар нәрсә, алар алып баралар
анда педагогика әйбер бар. Алар алып баралар шунда балаларны. Сен әйтәсең, син мәсәлән рядовой анда Свонсон, Питерсон. Син менә монда үлдең, ят, там 1 сәгать менә монда ят. Китәләр дальше. Анда шундый педагогик смысл бар. Ягъни анда сугышка каршы ниндер фикер тудыру. Анда шундый педагогик котышкыч бу дип бар. Кара, менә бу бит бик әйбәт. Бездә нәрсә? Без ил өчен үләргә кирәк. Ил өчен анда үз Юк, мине әйтмәкче идем, менә монда хәтта формасы ягыннан, бәлки ишек алдында ниндидер безгә безнең конкретно безнең шәһәргә кагылмаган әйберләр бу. Хотя бы сборлар ясап анда. Һәм булган икән, әгәр дә анда әниләр узатып калган икән, менә бу әйбер булган икән, лучше менә бу ул бит инде шул Кремль яныннан киткәннәр анда, мин хәтерлим анда ничектер. Безнең анда специалистлар да. Юлын табып була инде, кызык булыр иде. Бер яктан шундый тәрбияви ние булса, әйбәт булыр иде. Һәм менә моңа тагын бәйле Мамадышта Кирмән җыены узды. Туры трансляциясын карадым мин анда 5400 кеше караган ул туры трансляцияны. Шундый форматы җыен рәвешендә узган, анда алар ясаганнар ниләр агачтан диварлар һәм манарлар бар 1-2 штук. Алар җыелганнар, сәхнә куйганнар, дугалар кылганнар. Бәйрәм иткәннәр инде. Җыен. Менә җыен форматы. Әбиләр, бабайлар, оныклар, менә син әйткән тәрбияви ягы да бар аның. Ул вакытта алар гомумән бу нәрсәгә багышланган. Ул якларны, в общем, яндырганнар, ниткәннәр, ләкин халык анда геройларча. Мамадышта булган Кирмәнчек, ягъни крепостендә, яме Кирмән. Һәм ул теге вакытта Казан ханлыгының төньяк чикләрендә торган инде, шундый теге яклаучы инде. Казан кебек скай. Казан кебек, иске Казан кебек. Иске Казан кебек. Историк җыелды монда, историкчы. Анда Нурулла Гариф тора. Кстати, Нурулла абыйдан белдем мин аны, ул анда булган. Һәм алар менә шуны бу вакыйгаларны искә алып инде. Без батырларча шуакта сугыштык дип мине. Якладык. Һәм алар хәтерендә билгеле, менә бу урында менә мондай вакыйгалар булды. Нәкъ менә сез торган урында. Яңа җыен бу. Без батырлар, шулай тарих. Без белмим җилдек җиңелмәдекме, ләкин без сугыштык. Без көрәшчеләр. Хәтер көненең бер варианты. Шундый варианты. Ягъни лозунг булачак, без тырыштык. Без тырыштык. Без җиңмәдек. Без булдырабыз. Ләкин хәзерге вакытта без тырыштык башта. Юк, карале, Илдар. Без булдырырга тырыштык. Яклау. Үз гаиләңне, үз җиреңне яклау. Ул нигә начар булсын соң? Ул җыен өчен яхшы идея. Һәм ул тарих белән бәйле. Начар димим бит, бик әйбәт. Ләкин менә тәрбияви дигәннән инде син барыбер җиңүне тәрбияви момент буларак күп очракта кулланырга тиешсең, әйме? Пиарщик буларак. Җиңелүне авыр. Ягъни мәсәлән футболны алыйк, Рубин җиңелде 5-0. Син бармыйсың бит, футболистларга әйтмисең, менә без бик тырыштык бу уенда, әйме? Юк, алар чынлап та тырышкан булсалар. Нигә әйтмәскә? Ләкин җиңелдек 5-0. Сез шулай ук уйнарга тиеш, тырышырга. Бу бит инде шундый җәмәгать игътибар итә. Тәрбия вакытта, мәсәлән, синең балаң килә, иңә кайтып әйти, мине мәсәлән кыйнадылар дип. Син фу начар кеше сугыша белмәсен дә, хәбәхәт дип. Кыйнамасын бит, син әйтәсең, вот ярай җиңелде, нимәк нәрсә, үзеңне якларга өйрәнергә кирәк. Әйдә китик, мин сиңа күрсәтәм, беренче бокс приемын. Шулай бит, нидер Әйдә мин китик, мин сиңа күрсәтәм, ничек мин җиңелдем, әйме? Бездә гайбы шундый дип инде. Сезнең хәзер аналогиялар марафоны. Марафоны булачак. Ләкин минемчә тарихи вакыйга монда аналогиялар асылы кирәк. Мәсәлән, Ират ул җиңүче түгел, яклаучы. Үзенең гаиләне, үзенең халкын беләсеңме? Юк, мин үзем турында сөйлим бит инде. Мәсәлән, әгәр тәрбияучы, тәрбияучы. Мәсәлән, хатын кыз ул гаиләдәге, белмим, теге ялкынын, әйме теге саклаучы кеше. Менә шул саклауда булса, хикмәт. Минемчә, менә җиңүдә түгел. Һәм моның тагын икенче мәгънәсе бар. Минемчә, Мамадыш сезнең нинди ассоциация Мамадыш? Неме теге Зеленка? Минем эшмәкләр. Анда аларның теге М7 трассасында эшмәкләр сата торган, мин гел анда тукты идем Казанга йөргәндә Нижкамскида. Ул трассаның нәкъ үзәге иде. Һәм, кешеләр белән инде анда спиртзавод, үзара районнар шулай, КВНщиклар да Мамадыштан килә, һәм аларның күп мәзәкләре шуның белән бәйле. Типа бездә спиртзавод, ха-ха. Һәм Питрау анда уза. Һәм монда тагын менә Кирмән җыены. Яңа образ. Без әйтәләр
беренчедән без монда глумимся, но әйбәт. Яңа образ, сез глумитесь, мин уйлыйм, яңа образ һәм һәр яклап яхшы. Үпкәләрләр әле юк инде, әйбәт. Тагын моңа өстәп, Нурулла абый гомумән ул шундый тарихи әйберләрнең генераторы, мин аны һәр вакыт карап торам, ул беренчедән атнага бер китап чыгара. Име? Юксән исәп битмә, ул шул көннәрне куйды бит. Facebook'та шуны әйтмәкчем, Facebook'та чыгарды фото Чаллы шәһәрчегенең әле күрсәткечендә куйган. Син яклар. Минем якта ул. Балык бистәсе. О, син Чаллыдан что ли? Чаллы ягыннан, монда бит минем авыл. Бу тарихи Чаллы. Котлыбукаш. Бу Чаллы шәһәре. Янында кыланма инде. Котлыбукаш авыл янында анда Чаллы исемле 11-15 ләп шәһәр авыл урнашкан инде. Ана шул Чаллы шәһәрчегенә карыйлар. Ул Чаллы шәһәрчеген, по-моему, 80-нче 60-нчы елларда тапканнар. Әйме, һәм ул анда просто тора, бер кемдә борынгы шәһәр булган. Һәм биләр дә түгел. Бер кем белмим, анда инде нәрсә төзиләр башладылар, анда төзегә башладылар, җимерә башладылар заманы берне. Бердән чыкты кадәрен белмичә инде. Һәм менә анда точкалар күп, Радиф. Аны просто аңа бит акча юк, аларны бөтен казып чыгарырга. Монда кем акча таптылар бит. Анда монда халык үзе археологлар әйтәләр, безнең табылган әйберләр күп монда. Квадра кирәк монда. Теләк. Гомумән. Mesela min Direkt hem ekskavatör. Min uzgan yoluna bargaydı, uzgan yoluna bargaydım Bulgarga. Min uylagaydım mena Bulgar ул хәзер вакытта урыс авылы инде, әйме. Һәм анда туристлар йөри бит, ничек тә булса да, саны кимиме, әйме. Һәм анда беркем дә акча эшләми анда. Бер ике кафе таптым анда. Офарлык инде, әйме. Һәм кеше йөри, син менә син йортың тора, менә син йорында акча, син уза, һәр көнне меңләп, әйме. Мен кирдем инде бер апа, анда урыс апалар инде, ул миңа битләр лапша, мен там токмаш. Чего? Мен там, токмаш дип аталар. То есть алар белмиләр, ләкин алар тырышалар нәрсәдер, бирегә колоритны, татарча инде аңлыйлар. Һәм әгәр дә мәсәлән, Мамадашта да шундай бер нәрсә була. Тәсе инде гомумән авылларда, исемдә күп нокталар бар. Ә мифны тудырыр өчен күп эш кирәкми дисен кенде әйтергә, монда нәрсә дә булган дип. Анда йөзләгән меңләп туристлар йөри башлар. Кызык, мен кызы Булгар турында кызга әйбер, аны хәзер атыйлар бөтен җирдә Великий Болгар дип. Ул русчада түгел, татарчада түгел. Русча бит 12 шәһәр анда Булгары дип атала. Татарча Булгар. Алар атыйлар Великий Болгар. Менә шундый ремарка. Киттек. Киләсе яңалык Әлдермештән Әлмәндәр. Киләсе тукталыш. Әлдермештән Әлмәндәр. Нәрсә булды? Башы мин сезгә карыйм, сезнең сүзегезгә. Сездән түгел, сезнең кыяфәтегездән көләсе килә. Шпинтик, минтик, шпунтик. Радив, син мине дөрес сайламагансың подкаст. Менә әле берсе алсу төстә футбол кигән, берсе сездән. Сәлам, сәлам. Так, Әлдермештән Әлмәндәр. Беләсезме, бу спектакльне караганыз бармы? Укыган бар. Караган бар. Юк. Димәк, юк, мен карыйсы килгән иде. Аннары ул бетте. Видеодан карыйсы килми. Аны хәзер Дагыстанда куялар. Дагыстанда. Әйе. Бу хәбәр Радиф сине нәрсә белән шундый гаҗәпләндерде? Ну, минем бар шундый проект, Камал тамашачы мәктәбе инде. Без анда якраз видеода иске спектакльне күрсәтәбез инде. Әйме, һәм Әлмәндәр ул ин узак баручы спектакль иде, 76 елдан барды ул, һәм 21 елга башына кадәр анда инде Шаһап Биктимиров картайгач, мин сәхнә чыга алмыйм инде. Ул хәтта Әлмәндәрнең теге яшенә җитмәде дә әле. Ул бит уйный башлаганда бер 40-лар иде. Шулай дип. Һәм әйтәләр инде, без әйтәбез, менә төште спектакль бик теге кеше бик яратып йөргән иде, хәзергә дә искә алайм. Хәтта видеода караганда бик кызык караган иде, әйме. Шундый бик теге җитди. Әгәр дә мәсәлән яңадан куйсак, юк, сез нәрсә инде, менә бар Шавкат Биктимиров. Иң яхшы актер. Аннан башка Әлбәндәрне күреп булмый, әйтәм, ничек инде менә Хуҗа Насретдин бар иде. 7 тапкыр куйдылар аны соңгы вакытта Фәнзи хан шоу инде. Мен шулай укый идем анда. Менә бар Абжалилов, ул урамы үткән исемен үткән Абжалилов инде. Абжалиловтан ары иң яхшы Хуҗа Насретдин. Юк бар иде там команда башкалары инде. Менә алар инде менә чынлап Хуҗа. Һәм мин ничектер уйладым, нигә менә гел шулай әйтер инде менә. Илһам Шакиров киткәч инде әйтер. Все бетте татар моңа, башка җырчылар китмәс инде. Бөекләр китә, татар җыңа все трендец. Әйме там, кемдер тагын бетте дә инде. Һәм мин анализга төштем. Илһам Шакиров әле бу карьераны башлаганда Вахапов китте, үлде инде.
все, Вахапов китте, татар мыңы бітті бинде. То есть Али Шакиров әлі жырлай да башламады ғой. Ал уже 20 елда біткен екен, дейме. Хам Шакиров барлыққа келді, жырлай, ол бітті, хам біздегі шулай қабылдана. Мында бит Дағыстанда өзі бізден егетлер қояны. Кім қояны? Минзеле. Минзеле театры. Минзеле театры. Мен әйтергә кирәк, Минзеле театры шундый Хәзер әлмәттән дә ким түгел. Яңа караш имен, ничектер театрга һәм алар бер артлы шундый яңалык чыгарып бара. Шуны искәрмәк кирәк, безгә инде күптән реклама ясарга кирәк. 30 августта безнең Тат Культфест фестивале булачак. Анда музыкаль площадка булачак инде, әйме. Зульфия Камалова җырлый, башкарма төркеме реюнионы булачак. Финляндия татарлары берләшәләр. Альберт Нурминский әлбәттә инде. Һәм башкалар, һәм анда театраль площадкада 3 спектакль булачак. Берсе аны менә Минзелә куйган салкын спектакле. Махсус алар өчен драматург язган. Әсәр язган. Һәм шулай ук Якутия бит. Һәм Якутия режиссеры Сергей Потапов режиссер булды инде. Бик шундый хәтәр, бик куркыныч трагедия булган. Трагедия татар спектакльында. Яңача куйган, шуңа күрә килегез 30 августта. Менә шул. Һәм Дагыстанда куюлуны без хуплыйбыз һәр яклап, әйме, чөнки бу ниндидер, әле ул бит шундый авыр телгә тәрҗемә ителгән. Үз телләрендә, аларның бит шундый. Кайсылар аларның бит анда есть тел. Шуларның берсе анда Лизгин группасына керә. Анда 19 падеш анда. Килешле. Үз җырларын алдыларында. Димәк, шундый переработкада аларга уңышлар телибез. Безнең яңалыклар шуның белән бетмәде. Театр оперы и балета имени Мусы Джалиля заплатит 15 миллионов, но бөтен кешене кызыксындыра акча, шуңа күрә менә хәбәрдә за организацию фестиваля татарской песни «Үзгәреш иле» в нью-йоркском Карнеги-холле. Соответствующие планы озвучивались еще в сентябре. Юк, 1-2 ел ятканнар иде алар. Менә без сәяси үзгәрешләр Нью-Йоркта үзгәрде. Без карадык Карнеги-холлда гомән 3 зал бар анда. Сез уламагыз бәлки анда. 3 меңлек бар. Инде урысы түгелдер инде. Һәм администратор белмәсә. Юк, мәсәлән, мин әйткәннәр иде беренче үзгәрешләренә 70 миллион акча тариф иткәннәр иде, әйме анда гонорарлар белән, оркестрлар белән. Мин аңлам, нигә Казанда 70 миллион тора. Они Нью-Йоркта 15 миллион. Ниндидер Нью-Йоркта. Что-то никто ос. Гоман. Ну, анда үзгәртәсе күп түгел инде, анда уже татар. Юк, бер сорау, икенче сорау. Кем өчен ул? Гоман, ничәмә татар яши икән? Юк, логика нәрсәдә менә? Логика. Мантык. Алар яңа теге рубрика мантык безнең. Юк, аларның бит максаты шит илгә татар музыкасын таныту, чыгару. Димәк, алар Карнеги-холл аша танытырга телиләр. Бу бит инде бик сәер. Син карадымы аларның YouTube'та? Мин шикана белдем. Менә Луиза Батылбагарина интервьюда, ул әйтте, менә мин карадым су буеннан Әнкәй кайтып килә җырын, бик начар башкарылган. YouTube'та бар иде. Мин керттем, мен карыйм, алар бөтен җырларын чыгарганнар икән YouTube'та. Бик кызык карагыз. Һәм монда 90 җырмы? Һәм иң күп теге просмотр булган җыр 1800. 1800, син ничәмә 70 миллионны бүлеп булырга кара, һәр бер просмотр күпме безгә акчага тигән, әйме? Шундый бик заукларын җыровкалар кебек инде, әйме? Анда оркестр уйный, бөтен теге соллар, бөтен профессионаллар әйме җырлыйлар, костюмнар тегелгән, цвет, музыка барысы 1800. Әйме? Һәм мин нәрсә аңламыйм, менә нигә Америкага аларны музыка белән барырга? Чөнки бу музыкасында фанк, джаз, рок, анда оркестровкалар, менә шул алар аңлаешлы. Аңлаешлы дип, бездә булай да бар. Ләкин безгә мәсәлән Америкага киләр, карагыз, без сезнең миләшләрем җырын багышлыйбыз. Сез белән Илдар елый карарый. Миләшләрем, менә шулаймы? Юк, Радиев, туктале, теге американлар менә Илдар яхшырак белә инде анда яшәй шул. Менә разве американецлар теге берәр илгә бара да гамбургер эзләп йөрмимени? Макдональдста үз өемдә кебек дип. Юк, инде сорау. Ягъни кем килер дип, ана татлары килер инде, залны тутыралар, 3000 дә булса, бөтен Американ килерләр. Нью-Йорктан гына түгел. Татарлар килер дисме? Кемгә бу? Американнар килми инде аңа. Логика нинди? Татарлар өчен түгел, безнең музыканы шикелле таныту. Юк, аның максаты шулай була ала, ләкин килерләр татарлар, американнар түгел, монда понятно инде. Ягъни менә Филипп Кахиров барды ич Америка. Анда концертларына американнар килде белән.
Юк, Филипп Кахиров ул Һичбер язмадан торда. Юк, аның бит максаты американнар түгел иде. Аның максаты именно тур ясарга Америка буйлап татарларның диаспоралары буенча йөреп чыгарга. Бар сүзләр, алар әйтәләр, без танытырга телибез. Алар 3 ел буе шундый турда әйтәләр инде, яме. Ләкин беринде адымнан ясамадылар 3 ел буе. Мәсәлән, әгәр син терисен икән танытырга, димәк син инде журналларга җибәрәсең, видеоларны, яме, тасмаларны, яме, син журналистларны чакырасың монда, килегез дип, карагыз дип. Мәсәлән, фестивальне уздырасың, чакырасың, Мәскәүдән журналистны. Ой, это ничего себе аларда ничек икән кызык. Әйтик, мәкалә язык инде. Шагара мәкаләне бастыра. Мәсәлән, мин беләм күп Казан музыкантларын турында чит илдә мәкаләләр чыга. Мәсәлән, бар безнең ПТУ исемле технотөркем, алар турында менә язалар Казан Based. Ну, вот ялар беринде миллионнар туздырмый бит, просто музыка язалар. Бу теге ПТУ турында син син верк. Веркта уйнаган. Я димен аналогиясы да бар. Менә Сабантуйны Парижда үткәрделәр бит. Бу нәкъ шул кайбер бит инде. Монда музыка түгел, ниндер бәйрәмне Парижда үткәрү, Сабантуй дип таныту бит инде бу. Ну шулай. Һәм аның эффектын кем үлчәгән микән? Монда пашка тавышы бар тиеш. Юк, аңлашылмый. Менә, ну, ярый. Алар һәм бер пафос инде. Без карагыз, без Нью-Йоркта Карнеги холлда чыгыш ясадык. Җибәрдек кешеләрне, әйме? Ну, әлбәттә, бәлки артистлар өчен, бәлки әлбәттә, ул шундый тәҗрибә, син кайда Америкада чыгыш ясадың, шәп икән. Әмма менә ысуллары аңлашадым. Мин теге республиканец буларак. Хиллари. Алар Шаллыда чыгыш ясарга тиеш, минемчә. Дип катылган Хиллари. Хиллари демократ, Радиф. Да, демократ. Без моны кисәбез. Кисмибез пычагымда. Хиллари ЛДПРдан. Мин уйлыйм, беренче чиратта алар Шаллыда чыгыш ясарга тиеш. Мен крәсәт тирәли йөрсеннәр иде беренчедән. Әйе. Салкын автобусларда. Шул. Ой, болай да йөриләр инде. Юк, әнигә үзгәреш җыйып кызык булыр иде бит Шаллыда күрсәтергә үзебезнекеләргә. Алар болай да йөриләр. Именно менә бу үзгәреш җыйынмы? Ну, Карнеги холл урнына була бит инде. Ну, Мәскәүдә ким дигән. Мәскәүдә күрсәттеләр бу гайлар. Бер тапкыр күрсәттеләр, әйе. Әйе. Вот шул. Ну, әйе, дальше ступень инде Нью-Йорк, аннары Марста. Үзгәреш җыйды. Җәдә бер кенә килмәде. И тавыш чыкмый, чөнки тавыш таралмый Марста. Әйе. Шуның белән яңалыклар бетеп тора. Без Илдарга безнең сораулар бар иде. Беренчедән гомумән ничек ул монда эләкте? Юк, әйтергә. Аңлашыла, син ашап. Юк, әйтте, сезнең логогыз вообще нормально түгел. Мин яхшырак ясар идем. Шуңа күп зан керттек. Чыннан. Син Казан кайнының логосы. Бу Радифның провокациясы. Юк, һәр дизайн шулай әйтә инде. Кем ясады логоны? Мин яхшырак ясар. Шулар әйбәт түгел вообще. Ну, мин сөйли алам Илдар турында. Мине нәрсә бу кешедә гаҗәпләндерә һәм аларның гаиләсендә. Алар үзләре бер шундый фабрика кебек эшлиләр. Проект артыннан проектлар, балалар вообще. Балалар күп, проектлар күп. Так, бүген хәзер нәрсә? Сез беренчедән сез үзегез подкаст яздырасыз. Шулай бит, сәяхәтләргә багышлап, телгә багышлап, сәфәр дигәнен мин тыңлыйм мәсәлән. Сәфәри. Әйе, Эльза белән бергә. Айгөл һәм Эльза, әйе. Әйе, Айгөл белән Эльза алып бара. Һәм аннан кала, мәсәлән, яңа дәреслекләр, анда сәлам. Илдар катнашында. Шуннан кыска анимацион видеолар 1 миллион кеше караган, анда татар тарихы 15 минут эчендә. Шуннан репрессияларга багышланган. Менә ул ролик иманда 10 000 репост ясаганнар икән, Радиф. Синең Цойны күпме кеше ясады? 2000. 2000. Бигин Цойны Радифны. Илдарныкы 10 000 репрессиялар тор. Сталин крутится. Сталин крутится, яра. Һәм күп проектлар, мобиль кушымталар һәм башкалар. Синең иң яраткан проект кайсысы? Китаплар чыгарасыз әле сез балалар өчен? Шундый кадрлы. Айгөл ише Уштеки проектын алып бара. Әллә ни кадәр инде. Мен вакыт тапкан ачы кидергән монда. Яраткан кадерле. Юк, кадерле түгел, кадерле әлбәттә проект. Яраткан проектым программатика. Аны эшләү бик күңелле һәм җиңел. Ләкин менә хәзер туктадык. 4 сериясе чыкты. Аннары шул стильдә без азатлык өчен ясадык берничә 20ләп серия. Анда китте бөтен идеялар. Ләкин ул башкачарак, анда юмор әзрәк, анда контент күбрәк. Программатикасы, видеосы минем өчен иң яраткан проект дип әйтә алабыз.
Син бит әле миңа язган идең, типа, хәтерисеңме, Шаян ТВ әле идеясы гына барлыкка килгәч, без бергә әзерләгән идек концепция. Менә әгәр дә балалар телевидениесе булса, ул нинди булырга тиеш, анда нинди контент. Һәм син анда тәкъдим иткән идең балалар өчен, хәтерисеңме, хәрефләрне өйрәтү, сүзләр өйрәтү. Ул ничек синең эшләргә җыйнасың? Ну, аның урынына менә аю, ялкау аю видеосы чыкты. Ягъни баштан ул шул хәрефләр булырга тиеш иде. Аннары ничектер җиңелрәк форматка мультик яздырды. Мультикту именно теге җыр бар иде безнең. Җыр булгач, аның өстенә теге видео яздыру җиңелрәк. Әти хәрефләр белән анда сценарий язырга кирәк иде. Кызык, әйме ничектер теге вакыт җитмәде. Җиңелрәк иде җырга. Һәм без җыр ясадык. Ну, бу бит бик популяр формат, Super Simple Songs. Бар бит. Анда теге Baby Shark. Бу Simple Songs, Super Simple түгел, Super Simple тагын җиңелрәк. Сәлам, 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 сәлам. Super Simple Songs. Ә безнең сүзләр күбрәк. Аңлашылды. Шундай сорау, син күбрәк күрәсеңме монда файданы вот мондай берләрдән? Яки син бирелеп кенә эшлисең, син кызык. Юк, файда 0. Ну, 0 дип күрмим. То есть кеше өйрәнәмесең, мәсәлән, ул карап. Ниндер фидбэк бар, теге комментарийлар бар, әйбәт, тагын эшләгез, комментарийлар. Файда булсын өчен эшләшкә кирәк. Аны күбрәк булырга тиешме ничек? Аның бит инде статистикасы бар, статистикасы әллә ни теге горурлык. Big simple сүз. Горурланырлык түгел. Горурланырлык түгел. Шуңа күрә мактанырлык түгел. Рәхмәт. Филологларны өйрәтә. Шуңа күрә файдасын әллә ни күренми, ләкин файдасы ул киләчәктә булыр дип уйлыйм. Чөнки ни өчен менә миңа видеолар һәм менә мондый форматлар ошый, алар бүген генә калмый, алар киләчәккә дә кала. Без бит мәсәлән тыңлыйбыз теге иске җырларны, иске ниндер аудиоларны. Менә ул кашандыр яздырылган. Бәлки ул вакытта аны беркем дә теге үзенең беркем дә магнитофоны булмаган. Хәзер аларны тыңлыйбыз. Ни өчен шундый архив тудырга кирәк бит? Чөнки рәдифтән аңлатыйм әле, ни өчен аз кеше карый тыңлый интернетта, чөнки татарлар карый телевизор. Мин шуны менә бүген уйлаган идем. Әгәр дә аның менә бу аюын күрсәтсәң телевизордан, иманда, Шаян ТВдан. Һәм ахырда өстәсән анда. Моны Айгөл белән Илдар ясый. Аларның бик каты фидбэк булыр иде. Анда апалар көнтен язырлар иде, рәхмәт, хатлар җибәрделәр. Так как алар аны ясый интернетта һәм YouTube'ка чыгаралар, мәсәлән, безнең YouTube бик тар вообще. Әле кеше YouTube'та юк, татарча күнекмәгән анда. Фикер шундый, иң мөһим хәзер ул контентны тудыру. Контентны чыгару, төрле өлкәдәге, төрле жанрдагы контент ясау. Күпме бармы дип үзек? Бик хисап. Чөнки хәзер контент 0, контентны ясарга кирәк үзебезгә. Шуңа күрә мин моның белән шөгыльләнәм, миңа бу ошый. Һәм миңа аптырата, менә Илдар ул һәрвакыт бик пессимистик. Вообще. Мин моңа җавап уйладым, чөнки мин белә идем, син мине пессимист дип атарсың дип әйтә. Кара, мин сиңа тәмамлыйбыз шуның белән подкастны. Мин Кто-то җавап? Юк, җавап әзерләдеш. Әйдә. Нигә син пессимист? Миңа күп кенә кеше әйтә, мин пессимист дип. Мин пессимист түгел. Беренчедән, umuman кешеләргә шундый ярлыклар кую дөрес түгел минемчә. Теге син пессимист, ул сразу ниндер теге оценка бирү кебек. Пессимистлар начар, оптимистлар яхшы. Мин алай фикер йөртмим. Гомумән алганда, шундый аналогия име? Синең әйтик авызыңда бер стакан бук. Әйме? Һәм син шундый оптимист. Син нәрсә уйлыйсың? Ну, әйбәтләнер әле. Бәлки шикәр салыйм. Тагын нәрсә уйлыйсың? Монда син пессимист яки оптимист булудан бернинди файда юк, әйме? Монда реаль әйбер синең авызыңда бук. Әйме? Ул син оптимист булудан ул шәйгә әйләнми. Ләкин син гадәттә юк, мин аңлыйм, син реалистлар турында сөйлисең. Син реалист дип образ туры мин башта, әгәр дә син әйтәсең, әле тагын да бугы өстәләчәк. Чөнки юк, Илдар, кара әле. Пессимистлар начар түгел.
Просто менә безнең арада, безнең сообществода, берләшмәдә кем белән без эшлибез, кем белән аралашабыз, күп кеше шулай дип әйтә. Илмир Низамовны сора, ул әйтә: "Всё, академик музыка татарларда бетте. Мин соңгы анда." Ул әйтә: "Мин эшлим, чөнки мин эшләмәсәм вообще беркем калмый." Беркем калмый. Һәм күбесе шулай әйтә. Бөтенесе аска таба, теге бетүгә таба бара. Юктан түгел тәбрис. Чөнки менә эшлисең, и ул шул кадәр менә бөтен әйбер күңелне бетерә. Менә татар теле булмау, аны бетерү, анда музыка бетү, театр бөтенесе бетү. Ул аны турында уйлый башлагач, гел китәс килә. Башка китим әле мин бер җиргә, башка җиргә спокойно яшим шунда. Юк, мин моны начар димим, дөрес түгел димим. Мин әйтәм, что моның мондый хисләр белән эшләү, ул нормаль эшләр. Күңел кайнаудан, Казан кайнаудан балка килә, шундый әйберләр. Бәлки кешеләр моны күреп, бәлки ничектер шул ниндер әзрәк ничек дип әйтим, әзрәк торырлар, юк. Уянырлар. Уяну. Татар уян. Өмет уяныр, да? Юк, дөрес. Без бит лозунглар белән ишетәбез. Татар уян анда. Татар телен саклыйк. Безнең, мәсәлән, татар лозунг белән эшләмибез. Ничек татар теле өчен көрәшкән, иң күп көрәшкән кеше кем? Урыс мәктәбенең урыс директоры. Башкалар Facebook'та лозунглар гына яза. Шмак. Шул кадәр кызганыч, ул судка бара, бер судта җиңелә, икенче инстанцияга бара, Европага барып җитте. Нишләпсең? Бу шул кадәр кызганыч, мен аны турында укыганда мин думаю, менә безнең өчен рус ниндер директор көрәшә. Без шул кадәр мескен. Ике төрле письмес әйтәк. Шәйтә, барысы начар, шуңа күрә бер нәрсә дә эшләсәң дә, бер нәрсә килеп чыкмас, шуңа күрә мин монда диванда ятыр идем дип инде. Илдар шулай әйтә. Барысы начар, шуңа күрә мин бераз эшләп алыйм да, яки файдасы тимәс, яки минем шундый теләгем бар. Нәкъ шундый фикер. Шундый пессимистлар булса, әлбәттә. Без бит гел лозунглар белән ишетәбез, ә без эш белән эшләргә тиеш. Ягъни эшләргә тиеш. Бар лозунглар вакыты, бар эш вакыты. Хәзер минемчә эш вакыты, лозунглар вакыты түгел. Һәм бу нәрсә сугар сотуда. Мин монда хыялланып киттем эш вакыты. Таймер. Блиц. Бу һәм блиц түгел иде. Юк. Хәзер блиц. Татарча подкастларның киләчәге бармы? Якын перспективада юк, киләчәктә бар. Киләчәге булмаса, аның урынына барлык дизайнерлар нәрсә ясаячак? Ну, белмим. Уйларга кирәк. Монда тудырга кирәк яңа символлар, бәлки ләләне һаман. Хәреф. Хәреф. Ну, хәреф. Хәреф хәзер бик каты тоже китте. Массага китте. Миңа квадратиклар ошый. То есть татарча дизайн. Теге мариларның җаваштан квадрат булган квадратиклар. Ләкин аларга да бик каты ошаган инде. Башкортлар нәрсә әйтер шуннан сиңа? Аларның да бит шул ние нәрсәле. Менә бу тегәләр бит әле. Башкорт әйтмәс, алар сатып алырлар инде. Ну, бар инде проблема, нишлисең? Ул нидән аптыраудан бит инде, берәрсә юк, ярый ләләчәгә булсын. Татарча кино, анимация һәм татарча фәннең киләчәге нинди? Белмим, хәзерге вакытта минемчә кино юк дәрәҗәдә, чөнки ул акча эшләми һәм аны карамыйлар. Алар шул фестивальдән фестивальгә йөриләр инде. Тагын нәрсә, анимациялар ниләр? Ну, минемчә инде бер взрыв булачак та, әйме? Әйбәт, супер әйберне эшлиләр дә, бөтен кеше карый башлый. Аннан башланыр. Фән? Мин ни өчен фән турында сөйлим, чөнки син бит әлбәттә профессионал. Ну, фән мескен хәлдә түгел минемчә, нәрсәдер бар, әйме? Ну, безнең бик теге алга киткән гуманитар фән, әйме? Тарих, анда социаль белемнәр. Әйбәт булыр иде миңа теге төгәл фәннәр күбрәк ошый. Шуңа күрә алар да алга барса. Син инкырас таймерын ясаган кеше буларак, татар теле кайчан бетә? Иртә белән карадым таймерны. Кичә караган кызык өчен. Ну, минемчә бетмәс. Бекашан да. Шуның белән Аллага шөкер. Подкаст тәмам. Рәхмәт. Işte оптимистик. Да, сау булыгыз. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан.